Hayırlı, imin günler dilep tapşırını devam etem. Birinci yaz tamşılarına tirinip kilgen üzlerinin kümüş tuyların bugün Kadırmiyatovlar gailesi Renat Kamilevich hem Albina Feritovna karşılılar. Әлеге ынтылмаслык гомер тантаналары белән шын күңелдән аларны кызлары Регина һәм тормыш иптәше Ирек, уллары Руслан, аныклары Кәрим, аныклары Зарина һәм Самира, Бибиковлар, Шайдуллиннар гаиләләре котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Яраткан әтиебез 1978 елның 3 августында Ульяновск шәһәрендә якты дөньяга аваз сала. Чердаклы районы Поповка авылында урта мәктәпне тәмамлап, шофер таныклыгы ала. Аннары илебез алдында булган хәрби бурычын армия сафларында үтәп кайтып, хезмәт юлын шофер буларак башлап җибәрә. Бүген дә ул үз һөнәренә тугрылыклы калып, җаваплылыгы шикләнгән Молтранс оешмасында эшләп килә. Әниебез исә Альбина Фәритовна 1978 елның 2 августында Кояшлы Үзбекистан Республикасында дөньяга килә. 1985 елда күпчелек гаиләләр шикелле үк алар да Ульяновск шәһәренә күчеп кайталар. Төп мәктәпне тәмамлап, тегүче һөнәрен үзләштерә. Бүгенге көндә җаваплылыгы шикләнгән мебель комплект оешмасында комплектовщица булып хезмәт куя. Аларның танышу көннәренә әйләнеп кайтыйк. 1985 елда әтием белән әнием Поповканың мәктәпкә шәкерү сыйныфында укыйлар. Нулевой дип аталган ул чак сыйныфны тәмамлап, әнкәйнең гаиләсе Үзбекистан якларына күчеп китә. Тик язмыш аларга 12 елдан соң янәдән туган якларга кайтырга яза. 1998 елда алар кабат шушы Поповка авылының мәдәният сараенда барган бию кичәсендә күрешәләр. Шул көннән алып аларның аралашулары башлана. 1999 елның 5 мартында матур туйларын да гөрләтеп үткәрәләр. Бер артлы без татлы балалары, кызларын һәм улларын яратып, бик кадерләп үстерәләр. Бер-берегезгә терәк һәм кирәк булып, бер-берегезне ярты сүздән, күз карашыннан аңлап, 25 ел бергә гомер кичерәсез кадерлеләребез. Бу еллар эчендә төрлесен күрдегез, әмма сез авырлыкларны да парлап күтәрдегез. Балалар, оныклар дип барыбыз өчен җан атып, безгә һәр чак ярдәм итеп яшәгәнегез өчен зур рәхмәт. Сез һәр кемгә ачык йөзле, тәмле телле, кунакчыл. Гел шулай өебез көлеп торсын, анда әти-әни каршы алсын. Барлык гомерегез озын булсын, кадерлеләребез. Сәламәт булыгыз, авырлыклар күрмәгез. Яшәү шатлыгы сез безнең өчен, яхшылыгыгыз белән үрнәксез. Авыр чакта сезгә таянабыз, безнең өчен һәр чак кирәксез. 25 ел иңне иңгә куеп, бергә тартып тормыш арбасын, бер-берегезне сөеп, безгә үрнәк булып, һәр чак туры юлдан барасыз. Гадел дә сез, мәрхәмәтле дә сез, безгә сезнең белән бик рәхәт. Әти-әни, барысы өчен сезгә әйтеп бетергесез зур рәхмәт. Сәламәтлек ташламасын сезне, һәр бер көнегез үтсен шатлыкта. Яшәү яме, дөнья иминлеге юлдаш булсын сезгә картлыкта. Хөрмәтле Кадырмиятовлар гаиләсе, матур көмеш туегыз мөбарәк булсын. Бала аныкларыгыз сайлаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Ömür düyanın tələrində əti-əni var şilək. Durmuş alıb barğanlarda, balamı deyib yanğanlarda, ikisi birgə kirək. Müldürəmə şiləkləri, əli var yürəkləri. Əni yanında əti var, əti yanında əni. İgizliklərin şularının, tazalıkların şularının, birsini Xuday jəlləmey. İgizliklərin şularının, tazalıkların şularının, birsini Xuday jəlləmey. Kuşlarday sayraşıb üstük ömrü kiyeni təgizdə. Şaypalamadı bar şiləklər, bir yıldan bir adımda atlauğa ikigizdə. Müldürəmə şiləkləri, əli var yürəkləri. Əni yanında əti var, əti yanında
yanında ney gezeleklerin şularının tozalıkların şularının birsini Huday jellemey gezeleklerin şularının tozalıkların şularının birsini Huday jellemey Yaşamadıgız da bitsiz 58 düşün İndi yaşasagiz idi Uçurgan kuşlarıgızның toyup ihtibar kışın Bildiremez şilekleri Elip var yürekleri Eni yanında eti var Eti yanında ney Gezeleklerin şularının Tozalıkların şularının birsini Huday jellemey gezeleklerin şularının tozalıkların şularının birsini Huday jellemey Tügülemesinin parşilekler tügülegen tuğla kılmaz Qaysı kız bulmaganda da iki kız var şapta kebik değil biz şılıp bulmaz Bildiremez şilekleri elip var yürekleri Eni yanında eti var eti yanında ney gezeleklerin şularının tozalıkların şularının birsini Huday jellemey gezeleklerin şularının tozalıkların şularının birsini Huday jellemey birsini Huday jellemey birsini Huday jellemey